Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин. Вассалату вассаламу аля расулихи Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи әҗмәгыйн. Әшһәду ан ла илаһа иллаллаһ ва әшһәду анна Мухаммадан абдуху ва расулух. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Сезгә барыгызга да Аллаһ Тәгаләнең сәламе, рәхмәте һәм бәрәкәте булса иде. Барыгызга да, барыбызга да Аллаһ Тәгалә барыбызга да файдалы гыйлемнәр алуны насыйп кылса иде. Шушы менә өйләребездән чыгып киттек, менә монда килдек. Ниятебез безнең Аллаһ Тәгалә каршында билгеле. Нинди ният белән килгәнебез шулай бит. Бөтен кешегә Аллаһ Тәгалә җәзасын, воздаяниесен, җәзасын бирә. Нәрсәгә карата? Нияткә карата. Шулай бит? Нияткә карата. Нинди максат белән килдек без? Менә монда без үзебезне тикшерергә тиешлебез. Кемнедер күрергәме? Кем беләдер очрашыргамы? Ансы безнең ниятебездә. Менә бер сахабә э, Мәдинә шәһәреннән бара Сириягә. Әбу Хурайра янына бара. Бер сахабә бара Мәдинә шәһәреннән Сириягә бер хадисне ишетергә. Әбу Хурайра янына кергәч, сораган. Син менә шушы хадисне беләсең икән, шушыны сөйлә әле миңа дигән Әбу Хурайрага әйтә. Баштан аяк карагыз, Әбу Хурайра сораган баштан, җавап бирер алдыннан сораган, синең дигән бу монда шәһәргә килгәндә берәр бүтән йомышың юк идеме дигән. Аңлашылдымы? Берәр нинди йомыш, берәр нинди торговля белән, бизнес белән килмәдеме, берәр нәрсә алырга? Дип сораган. Юк, ди. Тегесе әйтә, юк, ди. Берәрсе белән күрешергә килдеңме әллә, ди, берәрсе. Шундый, берәр знакомый, монда берәрсе бар. Юк, ди. Ни нияте нәрсә? Шушы хадисне ишетер өчен генә килгән. Ни өчен әйтә? Э, шуннан соң әйтәм, пәйгамбәребездән ишеттем ди, саллаллаһу алейхи вәсәлләм. Мән сәләкә тарикан ялтамису фихи гыйльмән Сәһһәләллаһу ләһу бихи тарикан иләл җәннә ди. Әбу Һурайра әйтә, пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм шулай дип әйткән. Әгәр бер кеше ди, иеннән чыгып китсә ди, гыйлем алу өчен. Иеннән чыгып китсә, гыйлем алу өчен. Аллаһ Тәгалә ди, шушының өчен анарга ди, җәннәтне ди, җәннәткә керүне җиңеләйтер ди. Без моннан аңлыйбыз, нәрсәне аңлыйбыз? Җәннәткә керү ул җиңел түгел икәнлеген. Шулай бит? Но әгәр дә менә сез Аллаһның ризалыгы өчен гыйлем алырга һәм гыйлем алганнан соң шуны тормышка ашырырга, претворить в жизнь, бит. Э, моны шушындый ният белән чыгып китсәгез, Бу кеше, бу кешегә Аллаһы Тәгалә җәннәткә керүне җиңел әйтә. Җәннәткә җиңел керәсебез килсә, димәк, гыйлем алырга кирәк. Өебездән чыгып китсәк, гыйлем алырга. Әгәр дә берәр кешенең берәр җитди бер сәбәбе булып килә алмаган очракта, менә шушы чаралар аша интернет аша караса, мәсәлән. Шулай ук шушы нияткә күрә әҗере савабы була. Килә алмады, мәсәлән, ләкин өеннән карый. Сәбәп. Серьезный бер причина белән. Әй бит килә алмаса, караса, анырга да шул ук сәвап була. Икенче хадис. Мән хараҗа фи талабил гыйльми ди. Бу хадисне Әбу Хурайра китерә. Менә беренчесе аны Муслимдә, имам Муслимдә э, килә, икесе дә сахих, сахих, э, достоверный хадис. Икенчесе Тирмизидә килә, имам Ат-Тирмизи риваять кыла. Мән талаба фи мән хараҗа фи талабил гыйльми. Гыйлемне таләп итәр өчен, ягъни гыйлем эстәр өчен Өеннән чыгып китсә, ди бер кеше ди, фәһуа фи сәбилилләһи хәтта ярҗа. Бу кеше өенә кайтып кергенчегә хәтле Аллаһ юлында ди. На пути Аллаха, пока он не возвратится домой. Аллаһ юлында гыйлем алу юлына чыкса бер кеше. Аңлашыламы, юкмы? Өеннән чыгып китсә. Һәм ди анырга ди фәрештәләр шушы кешегә ла тадау әҗнихатаһа ди фәрештәләр канатларын куялар икән. Шушы гыйлем алган кешегә. Гыйлем алырга дип чыгып киткән кешегә канатларын куялар. Ул кешенең гыйлем алырга чыгып китүенә риза булып, хуплап, әйе, хуплап, Аллаһның рәхмәтен теләп. Менә без җәмәгать менә шушындый мәҗлестә, шундый дәрестә утырабыз. Бу инде җәмәгать сүз башы иде. Сүз башы. Без үткән дәрестә без хәдиснең инде яртысын сезнең белән узган идек, әйме? Хәдиснең яртысын узган идек. Аны без менә тиз генә кабатлап узабыз баштан узганнарын. Ган әби. Каялу. Нинди сәхабәдән иде ул? Ган әби Сәгъләбә әл-Хушани. Әбу Сәгъләбә дигән сәхабә. Җурсум ибн Нашир. Радияллаһу анһу ан Расулиллаһи саллаллаһу алейхи ва саллям кала Аллаһ илчесеннән, Аллаһ илчесе әйткән, Инналлаһа фарада фараида. Аллаһ Тәгалә фарыз итте ди фарызларны. Фарыз нәрсә ул? Предписание. Аллаһ Тәгалә сиңа фарыз кылды. Обязал. Фарыз. Син моны хәзер нәрсә синең ихтыярың бармы? Синең ихтыярың бар моны үтимме, үтәмимме? Юк. Юк, бу бу андый әйбер түгел. Менә сөннәт дисәң әле уйлап карарга була кайберләрен. Үтимме, үтәмимме дип. Ләкин фарыз ул бетте. Все, ул предписание. Аллаһ Тәгалә сиңа обязал, предписал, все бетте. Аллаһ Тәгалә нәрсә дип әйтә? Ва ма кана ли муъминин ва ла муъминатин иза када Аллаһу ва расулуху амран ан якуна лахумул хияра. Әгәр дә бер мөмин мөселманга, ди, мөмин мөселманга Аллаһ Тәгалә яки аның пәйгамбәре ди берәр нәрсәне әмер итсәләр, кушсалар ди. Мөмин кеше үтим микән, үтәмим микән дип әйтеп, аның ди нәрсә ди? Ихтыяры юк. Ягъни выбор юк. Все. Мәҗбүр дип инде Аллаһ теле бар, мәҗбүр итми. Ләкин ул все, ул синең өстеңдә бурыч, долг. Син үтәмәдең аны, синең өстеңдә долг калды. Ул долг җыела, җыела, җыела нәрсә, аннан соң җәза килә аның артыннан. Взыскание теге. Мәсәлән, дөньяда да шулай бит инде. Налогыңны түләмәдең, отчет бирмәдең, утыңа түләмәдең, газны түләмәдең, телефоныңа түләмәдең. Нәрсә җыела сиңа? Бу синең өстеңдә фарыз. Әлбәттә, фарыз турында мәсәлән, тагын бер әйбер бар. Фарыз ике төрле була, әй бит. Фарыз, әйе, без моны белергә тиешлебез шулай. Фарыз айн без әлбәттә тиз генә укып узарбыз дидек. Бу фарыз әлбәттә ул бик зур әйбер ул фарыз. Чөнки ул бит Аллаһ Тәгаләнең әмере. Менә моны да җәмәгать тагын истә калдырыйк әле, язып куйыйк, истә калдырыйк. Мөселман кеше үтәргә тиешле әйбер фарыз һәм ул икегә бүленә. Фарыз айн, фарыз кифая. Әйе, фарыз айн, фарыз кифая. Айн ул җәмәгать. Менә һәрбер менә монда кеше утырып тораймы? Һәрберегез аны сез үтәргә тиеш. Мәсәлән, әгәр дә менә монда беренче партада утырган апа намаз укыса, сезнең өстегездән төшми, сез дә укырга тиеш, шулай бит? Һәрбер кеше. Бу шуның шикелле менә фарыз. Айн дип атала. Менә мәсәлән, мин ашасам, хәзер тәмле генә иттереп. Аннары сезгә дога кылсам, сезнең дә тамагыгыз туйса иде дип. Сез риза булмыйсыз инде, шулай бит? Бу шуның шикелле, һәрбер һәрберегез үзегез ашарга тиеш булган шикелле. Фарз. Айн. Димәк, фарыз айн һәрбер мөселман үтәргә тиешле. Ә икенчесе фарыз кифая дип атала, кифая. Ягъни кифая диябез инде татарча, фарыз кифая. Ул берничә мөселман эшләсә, бер төркем. Калганнары эшләмәсә дә ярый. Мәсәлән, хәзер мин керәм дә дәрескә сәлам бирәм, әссәламу алейкум дип. Сезнең берегез, бер кеше, ва алейкум әссәлам дип җавап кайтара һәм бөтенегезнең дә өстеннән төшә. Бу сәлам кайтарган кешегә сәвап була, калганнарының өстеннән төшә. Бөтенегез җавап кайтарса, бөтенегезгә сәвап була. Ләкин берегез дә җавап кайтармаса, бөтенегез дә гөнаһлы буласыз. Аңлашылдымы? Шулай ук җеназа намазы. Бер кеше үлде, бөтен авыл бара алмый бит инде, бит. Анда төрле булырга мөмкин, төрле хәлләр. Ләкин күбрәк кеше булса, килгән кешенең һәрберсенә сәвап була, иншалла. Менә бер ничә кеше җыелып укый намазны, калганнары килми, яки теләп килми, яки сәбәп белән килми, калганнарының өстеннән төшә. Җеназа намазына беркем дә килмәсә, бөтен авыл гөнаһлы була. Әй, фарыз бит инде ул, ул фарыз. Менә бу шуның, шуның кебек әйберләр, җәмәгать. Фарыз ул белән гомумән шаярырга ярамый. Шуның өчен пәйгамбәребез нәрсә дип әйтә? Фәлә тудаййигуһа ди. Аларны ди игътибарсыз калдырма калдыра күрмәгез ди. Югалта күрмәгез ди аларны ди. Не пренебрегайте дигән сүз. Ла тудаййигуһа. Һәм аннары вахадда худудан фәлә тәгътәдуһа ди. Һәм э, чикне куйды ди, чикләрне. Һәм шушы чикләрне ди үтеп китә күрмәгез, узып китә күрмәгез. Менә җәмәгать бер мисал китерәм. Менә әйтик, бу якта Менә бу якта харам әйме? Бу якта харам. Бу якта хәләл. Бу якта хәләл. Монда ярый, дозволенный, монда запретный. Менә бу чик. Менә бусы чик. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Менә моннан хәләлдә Йөрегез, хәләлне эшләгез, ләкин менә моны узмагыз, ди. Ягъни чикне бозмагыз. Гарәп телендә җәмәгать хәд дип атала, хәд. Бу берлек санда хәд. Хәд ул граница. Күплек санда худуд. Күплек санда худуд. Һәм без җәмәгать менә шушылай иттереп аңларга тиешлебез. Нәрсә дип әйтә пәйгамбәребез? Бу әгәр дә чикне бозсаң, чикне бозгач нәрсә килә аның артыннан? Җәза килә, шулай бит? Наказание килә. Границаны боз, границаны бозсаң, нәрсә диләр тегендә чик сакчылары күрәләр дә сине. Стой, кто идет диләр дә, аннан соң атырга мөмкиннәр. Шулай бит? Аллаһ Тәгалә шушылай иттереп чик сызган, чик куйган. Менә бу безнең инде җәмәгать э, бүгенге дәреснең дәвамы худуд дип атала. Бу хәд икенче төрле тагын мәгънәсе бар. Бу җәмәгать чиктән чыккан кешеләрне, мәсәлән, гөнаһ эшлиләр кешеләр, әйме, мәсәлән, арак эчәләр, кеше үтерәләр, зина кылалар, урлыйлар, берәр гаепсез кешене гаепле иттереп күрсәтәләр. Әйе. Бу ифтира дип атала, ифтира, клевета. Моның өчен җәзалар бар, җәза. Аллаһ Тәгалә шушы әшәкелек таралмасын өчен куйган хәд. Аңлашыламы? Чик куйган. Гарәпчә әйтелә, җәмәгать, әгәр дә бер кеше шушы гөнаһларны эшләсә, бу кешегә бар хәд, ягъни чик куя Аллаһ Тәгалә. Бозыклык таралмасын өчен. Куя ограничение. Икамәтул хәд дип атала. Ягъни шушы кешегә чик куялар. Берлек санда хәд, күплек санда була худуд. Худуд, ягъни чикләр, границы. Шунда Аллаһ Тәгалә тота да чик куя. Аллаһ Тәгалә э, пәйгамбәребез нәрсә дип әйтә? Фәлә тәгътәдуһа ди. Шушы чикләрне ди үтмәгез ди. Мин моны кабатлап әйтәм. Бу кешегә җәза бирер өчен дә куллана торган әйбер хәд дип атала. Һәм шулай ук Аллаһ Тәгалә э, куйган чикләрнең икенчесе дә бар тагын. Мәсәлән, өйлә намазының вакыты керә. Аның чиге кайда? Икенде вакыты кергәнчегә хәтле, шулай бит? Чик. Әгәр дә бер кеше өйлә вакытын өйлә вакытын, өйлә вакытында намазны укымаса, икендегә хәтле аны сузса, икенде вакыты кергәннән соң гына укыса, специально, бу кеше чиктән чыккан санала. Бу кеше чиктән чыкты хәзер. Һәм бу моның артыннан нәрсә килә? Җәза килә. Аллаһ Тәгалә э, болай эшләргә кушмады. Бу харам диде. Бу харам. Чөнки син чикне боздың хәзер. Шулай ук, э, мәсәлән, ураза җитте, уразаны 31 көн тоттың яки 32 көн, чиктән чыктың. Бөтен әйбер. Мәсәлән, хаҗга баралы кешеләр Кәгъбәтулланы, андагы мәчетне, Кәгъбәне ничә тапкыр әйләнәбез? 7 тапкыр әйләнәбез. 8 тапкыр әйләнәсең. Тукта әле, на всякий случай, тагы берне әйләним әле дип. Или тагын тугызны әйләнәсең. Савабы күбрәк булсын әле дип. Хәлем бар диясең. Кызып та киткән буласың шунда бит. Ләкин бу синең кабул булмый хәзер. Ялгышып ярый инде, ялгышып. Ялгыштым да, алты микән, җиде микән дип, тагы берне, анда гөнаһ юк. Менә нәкъ шуның кебек. Ягъни чиктән чыкма. Чиктән чыкма. Ә инде шулай ук атала, ягъни кешеләргә җәза бирә торган, җәза бирә торган э, шушындый э, наказаниеләр бар ислам динендә бирелә торган. Шулай ук хәд дип атала. Әйе, җәза, хәд дип атала. Һәм менә э, мәсәлән, алыйк аракы эчкән кешегә. Аракы эчкән кешегә нинди җәза бирелә? Эчкән кешегә. Кайсыгыз әйтә? Камчы, юк, төрмә түгел. Төрмә түгел. Ул безнең монда гына ул теге. Бүтән Европа илләрендә бездә берәр кешене бәрдерсәң дә төрмә, үтерсәң дә төрмә, көчләсәң дә төрмә, э, таласаң да төрмә, гел төрмә, шулай бит. Әзрәк ни генә инде теге срогы гына арта. Исламда алай түгел. Аллаһ Тәгаләнең, әйме, дине ул гадел. Мөселман кешесе, әгәр мин мөселман дигән кеше, менә шушы хөкемнәр белән риза булмаган очракта, ул катгый рәвештә риза түгел. Әйтәм, мәсәлән, менә хәзер мин сезгә әйтәм, аракы эчкән кешегә менә шундый җәза, әйме? Берәрсе уйлап утыра, нинди юк, бу бармый, бу дөрес түгел бит инде, ди. Ул әйтми, әйме, әйтми ул. Уйлый гына. Бу дөрес түгел, ди. Ул эчтән генә исламнан чыкты уже. Ислам диненнән чыкты. Аңлашылдымы? Мөселман түгел ул хәзер. Ул чыкты. Зина кылучыга шундый җәза. Юк, таш кына түгел анда. Анда җәмәгать, ул менә әгәр дә менә шушы җәзалар турында аерым-аерым сөйләсәң, безнең бер дәрес кенә җитми. Ул һәрбер, мәсәлән, аракы эчүче кешегә бирелә торган җәза аерым бер дәрес кирәк анда. Зина кылучыга, ир белән хатын зина кылучыга үзенә җәзасы бар. Шу, ләкин шушы җәзаларны үтәгән вакытта да артыгын эшләргә ярамый. Мәсәлән, әгәр хәзер Аллаһ Тәгалә кушты. Аракы эчүчегә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләм вакытында 40 камчы биргәннәр. 40 камчы. Әйе, 80, ансы да дөрес, әйе. Ансын 80-не 80-гә арттыра Гомәр ибн Хаттаб. Тәнебезгә камчы тиюен телибезме, юкмы? Тәнебезгә камчы тигәнне яратмыйбыз. Чыбыркы камчы шул бит инде. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм вакытында сукканнар кешегә аракы эчкән кешене тотып китергәннәр. Менә ул аракы эчкән. Ул э, ләкин җәмәгать шундук әйтәсем килә. Теләсә нинди җәза булсын, ул җәзаны, әйме, э, тормышка ашыргынчыга хәтле баштан аны тикшерәләр. Ул болай гына түгел. Тоттың да кыйнадың анда, тоттың да үтердең түгел, әйме? Анда үзенең тәртибе бар аның. Болай гына түгел. Пәйгамбәребез вакытында саллаллаһу алейһи вәсәлләм китергәннәр дә пәйгамбәребез әйткән, кыйнагыз дигәннәр, дигән пәйгамбәребез. Сахабәләр э, кемдер э, башмагы белән, кемдер кулы белән суккан. Ләкин 40-тан арттырмаганнар. Ә Гомәр ибн Хаттаб вакытында ул 80-гә арттыра. Ни өчен? Аракы эчүчеләр азгынлыкка бирелеп, җиңелгә санамасыннар өчен, ягъни туктатыр өчен арттырган 80-гә. Бу чиктән чыгумы, юкмы? Ни өчен, җәмәгать, 80? Габдурахман ибн Ауф әйтә, Гомәр ибн Хаттаб киңәшә дә, Габдурахман ибн Ауф дигән сәхабә әйтә. 80-гә хәтле арттырырга кирәк ди, бу ди 80 камчы бирү кемгә? Кемгә 80 камчы бирәләр? Ә? Юк, 80 камчыны биргәннәр, бирәгә куша Аллаһ Тәгалә. Теге 80 тапкыр сугасың кешегә яла яла яккан кешегә. Яла яга, ифтира, клевета. Эшләмәгән эшне эшләде дип әйтә. Абдурахман ибн Ауф әйтә, 80-гә хәтле арттырырга ди, бу чик ди, Аллаһ Тәгалә әйткән чик. Чөнки аракы эчкән кеше кешегә яла да ягырга мөмкин, шулай бит? Тагын әле бик күп җинаятьләр эшләргә мөмкин. Шуның өчен Гомәр ибн Хаттаб 80-гә хәтле арттыра. Ул икенче анда теге исән каламы соң ул юкмы мәсәлән, сорау бирәләр. Әгәр дә син хәзер нәрсә син аны кызганып сугарга тиешле түгел. Кызганырга ярамый. Мәсәлән, әкрен генә сугасың. Сугарга кирәк авырттырырлык иттереп, әйме? Яхшылап, ләкин ачуыңны кушып түгел. Әгәр дә син хәзер каты иттереп ачуланып суксаң, бу инде синең үзеңнән була хәзер. Личный хәзер син эмоцияләреңне үзеңнең эчеңдә калдырырга тиеш. Теге аракы эчкән кешегә сугалар да һәм бер кеше кычкыра, шушы кешегә, аракы эчкән кешегә, Әхзәкаллаһ! Аллаһ Тәгалә сине хур итсен дип кычкыра. Аракы эчкән кешегә. Ни өчен аны берничә тапкыр китергән булалар инде. Аны кыйныйлар да җибәрәләр, кыйныйлар да җибәрәләр. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Ла такуну гаунан лиш-шайтан. Шайтанга ярдәм итмәгез ди. Шушы кардәшегезгә. Ул кардәш әй мөселман, ләкин ул үзен үзе җиңә алмый, аракы эчә. Ләкин Аллаһ Тәгаләнең хакы, бу Аллаһ Тәгаләнең хакы. Син хәзер э, моны бүтән төрле җәза белән алмаштыра алмыйсың. Мәсәлән, штраф. Бу чиктән чыгу була, аңлашылдымы? Фәлә тәгътәдуха. Бер нинди анда күз яшьләре белән еласа да, әлбәттә, ул аны белергә тиеш. Шундый хөкем карары икәнлеген белергә тиеш. Ул арак эчкән кеше, менә ул безнең илдә бармы инде ул? Ләкин без бит җәмәгать гыйлем алырга килдек. Без белергә тиешлебез. шәригатьнең кануннарын белергә тиеш. Хәзер китерделәр, мәсәлән, алып килдең дә бер исерекне тотып, аны ярасың хәзер. Камчы белән. Ярыймы, юкмы? Ярамый. Ярамый, чөнки һәм теләсә кем дә эшләргә тиешле түгел. Теләсә кем дә түгел. Аның өчен казый була. Казый, судья. Ул тикшерә. Бәлки аны екканнардыр да, авызына салганнардыр. Ә ул йөри авыш түеш. Тоталар да менә хәзер берсе. Исерек бит инде, тотып яралар. Ә син дөрес эшләмәгән буласың. Тикшерергә кирәк. Бәлки аны көчләп, мәҗбүр итеп эчергәннәрдер. Ансы да бар. Ул кеше мөселман булырга тиеш. Акыллы булырга тиеш. Берәр тиле аракы эчсә, китереп аны 40 камчы бирмисең. Балик булырга тиеш, балик, совершеннолетний. Үз ихтыяры белән эшләргә тиеш, э, эшләгән булырга тиеш түгел инде, э, эшләгән булырга тиеш. Үз ихтыяры белән. По своей воле. Аңлашылдымы? Әйе. Менә шушы вакытларда җәмәгать анарга хөкем бирелә. Ләкин әгәр дә бер кеше, давай әйдәгез мин сезгә бер кеше килә дә малай эчкә мәсәлән. Ислам хөкүмәте мәсәлән, э, китерә дә малаен, малае эчкән. Аларга әйтәләр 80 камчы все. 80 камчы э, эчкән өчен. Әтисе әйтә, мин сезгә моның өчен 100 мең акча бирәм. Кыйнамагыз, дип әйтә. Кабул итәбезме? Кабул итәргә ярамый. Бу җәмәгать фәлә тәгътәдуһа чиктән чыгу була. Бу нәрсәгә бара ул? Бу уже теге коррупциянең бер төре. Коррупция. Карагыз, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлам нәрсә дип әйтә? Бер хатынны китерәләр. Нишләгән була? Урлаган. Э, Махзум, Махзумия, Махзум дигән кабилә була, племя. Э, бер гаилә инде. Курайш кабиләсеннән, бик знатный, из знатного рода, бик дәрәҗәле хатын. Һәм нишләргә урлаган өчен җәмәгать Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Ә? Кулын кисәргә. Теге аракы эчүчегә 80 камчы, 40-тан 80-гә хәтле, әйбәт. Урлаган кешегә кулын кисәргә куша Аллаһ Тәгалә. Коръән аяте белән Аллаһ Тәгалә әмер итә. Бу күңелне күтәрә торган, рәхәтләндерә торган әйберме, юкмы? Куркыныч әйбер, әйме? Кулны менә, менә шушылай, менә моннан кисәләр, беләзектә. Уң кулны. Аның, әлбәттә, шулай ук ниләре бар, шартлары бар, условияләре бар. Шулай ук баягы ниләр теге мөселман, балик, акыллы булырга тиешле. Һәм әгәр дә ул фәкыйрьлектән урлаган булса, фәкыйрь. Мәсәлән, нишләргә белми, ачтан үләргә үлә ул хәзер, әгәр урламаса. Э, ризык ала, казый карый, әгәр дә бу кеше ачлыктан, мохтаҗлыктан, нуждадан урлаган булса, кулы киселми. Аңлашылдымы? Ягъни аның үзенең тәртипләре, үзенең шартлары бар бөтенесе. Бу хатын китерә, китерәләр, моның исеме дә Фатима була, Фатима. Бу хатын. Ул кешеләрдән әйбер ала торган булган һәм кире кайтармый. Әлбәттә, галимнәр әйтәләр, бу очракта кул киселми дип, ләкин ул моның белән инде хәзер кәсеп итә башлаган булган, кешеләрдән әйбер алып, кире кайтармый. Һәм пәйгамбәребез әйтә, саллаллаһу алейхи ва сәлләм, кулын кисегез ди. Һәм бу сәхабәләргә инде шундагы кешеләргә бик авыр булып тоела, чөнки теге хатын бик дәрәҗәле. Ну, теге хәзергесе вакытта әйтеп була, мәсәлән, э, не хочется портить отношения, бит. Ләкин карагыз, Аллаһ Тәгаләнең законы бит өстен. Хәзер уйлыйлар, уйлыйлар да, э, кем нән сорый икән, кем заступаться итәргә может бу хатын өчен? Куркалар бөтенесе пәйгамбәребез янына барырга. Пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейхи ва сәлләм э, улы була бит инде, э, асрауга алган. Улы түгел инде. Усыновленный. Уллык ярамый бит инде. Аның Зәйднең улы Усәмә. Усәмә ибн Зәйд аны җибәрәләр пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм янына. Ул пәйгамбәребезне бик яраткан. Беренчедән, усыновленный э, малаеның малае э, улы, әй бит. Ул дип әйтергә ярамый инде, сын дип. Аның улы тагын бик ярата икесен дә. Шул хәлдә ярата инде. Һәм шуның белән җибәрәләр дә инде аны, яраткан кешесенә не откажет дип, әйме? Хәзер бу Усәмә килә дә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм янына килә дә хәзер инде ходатайствовать итә инде бу хатынны алып калыйк инде, бу кирәк булырга мөмкин тегеләр белән отношение бозмыйк инде. Фәлән дигән. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең йөзе кызарып чыга. Нәрсәдән? Ачуыннан. Без моннан беләбез. Аллаһ ризалыгы өчен ачуланырга ярый. Пәйгамбәребез нәрсә? Коррупциягә бармады хәзер. Коррупция. Бу коррупция нәрсә дигән сүз ул? Юк, ул акча бирү генә түгел, ул бозыклык дигән сүз ул. Бозыклык. Ягъни законны бозу. Хәзер Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи вәсәлләм, "Әтәшфәгу ли фи худуди мин худудилләһ, Аллаһ Тәгаләнең ди чикләрен ди бозарга телисезме ди? Мине ди Аллаһ Тәгаләнең законын үзгәртүне телисеңме ди пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи вәсәлләм. Бу бит инде бу бер кешенең генә фикере түгел, ул бит инде хәзер представитель, әйме? Шуннан соң батырып баса Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм вәгазь сөйли һәм вәгазендә нәрсә дип әйтә? Сезгә хәтле яшәгән кешеләр ди, бар иде ди, элек шундый кешеләр ди. Әгәр дә алар арасыннан ди, бер ди, знатный, бай, дәрәҗәле берәр кеше ди, урласа ди, аны калдыралар иде ди, анарга җәза бирмиләр иде ди. Кулын кисмиләр иде ди аның. Ну, бер нәрсә я бирә, я алмаштырып теге җибәрәләр. Связь. Әгәр дә берәр мискин дәрәҗәсе юк. Бернинди теге семьясы да андый түгел, үзе дә андый түгел, дәрәҗәле кеше түгел. Аның ди кулын кисәләр иде ди. Хәзерге вакытта ничек дип атала ул җәмәгать, ничек әйтәләр аларга? Политически двойные стандарты. Аңладыгызмы? Ике кешегә карап, кеше кешегә карап, үзенең улы булса мәсәлән, ничек инде минем улым, ул минем улым бит, ул ул болай да кемнеңдер улы бит инде шулай бит. Кемнеңдер апасы, кемнеңдер сеңелесе. Һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, һәм Аллаһ белән ант итеп әйтәмен ди. Минем ди, э, әле ул минем димәгән. Фатима ди, Фатима, пәйгамбәребезнең кызы. Әгәр дә Мөхәммәднең кызы Фатима ди урласа ди, урлаган булса ди. Ләкатагту ядәһә ди. Мин ди үзем кисәр идем ди кулын ди. Аңлашылдымы? Кистерер идем дими. Хәзер күз алдына китерегез, менә үзегезнең улыгызны. Үзегезнең кызыгызны, мәсәлән. Дөрес ислам хөкүмәте хәзер урлады. Тотып алып килделәр моны. Ниләр, свидетельләр бар урлаганлыкка, бөтен шартлары, ну, кисәргә кирәк инде. Теге болай гына түгел. Теләсә ничек түгел. Бөтен условияләр бар. Кисәргә. Сез ничек уйлар идегез хәзер? Синең улың. Менә җәмәгать шуның өчен әгәр дә хәзер син уйласаң, кара әле дөрес түгел бит инде бу дип, әйме? Ә монда син үзеңә кагыла. Бәлки синең үзеңә кагылыр, бәлки синең малаеңа, кызыңа кагылыр. Менә шуның өчен әйме, ислам ул нәрсә? Ул гаделлек һәм ислам диненең мәгънәсе подчинение свою волю, әйме, воля Аллаһы. Аллаһы Тәгаләнең теләгенә үзеңнең теләгеңне буйсындыр. Синең теләгең әйтә, юк, алай түгел ди. Ә Аллаһы Тәгалә шулай ди. Һәм син риза булырга тиешсең моңа. Ни өчен? Чөнки Аллаһы Тәгалә җәмәгать ислам динен кешеләрне саклар өчен биргән. Саклар өчен. Ул аманәт, ул болай гына түгел. Һәм шуннан әйтә пәйгамбәребез, кисегез кулын, ди, теге хатынның кулын кисәләр. Шулай, кулын кисәләр. Һәм шуннан соң әйме ул шушы эшеннән тәүбә итә, әле тагын төзәлә, тагын бик изге хатыннардан булып китә һәм Гайшә радыяллаһу ганһа әйтә, ул ди безнең ди өебезгә килеп ди, безгә ди дин буенча ди сораулар биреп, биреп ди гыйлем алырга йөрде ди. Аңлашылдымы? Кис, кискән вакытта бернинди ачуланмыйсың, Аллаһ Тәгалә кушканга. Һәм моны хәзер беләләр. Кешеләр карап тора, күрәләр. Әһә, урлаган кешенең кулын кистеләр. Хәзер калганнар нишли? Күңелләренә нәрсә керә? Рәхәтлек керәме? Юк. Урлауның нинди зур зыян икәнлеген һәм нинди куркыныч икәнлеген беләләр һәм кешеләр үзләренең маллары өчен курыкмыйча яши башлыйлар аннары. Ни өчен менә хаҗга барган кешеләр сөйлиләр? Э, урлау юк. Әйбереңне, чемоданыңны, багажыңны калдырып киттең, әй бит. Аны ачып та карамыйлар. Азан, Аллаһу Әкбәр, азан әйтелә. Кибет, ювелирный кибет. Кием кибете башка. Аркылы менә шундый җеп куя ишеккә. Намаз дип куып чыгаралар да. Намаз вакытында бит рәхәтләнеп кереп урларга була. Бер кем дә тими. Бер кем дә тими. Чөнки ул илдә шәригать законы йөри. Менә җәмәгать нәрсә ул? Шәригать законы дигән ишеткәне бар бит, бар бит инде, әйме? Нәрсә ул шәрига? Шәригать. Аны телевизордан бит куркыныч итеп күрсәтәләр бит инде, теге шариатский закон. Әле нәрсә дип әйтәләр тагын? Средневековые законы диләр. Алла сакласын. Аллаһ Тәгаләнең законы үзгәрми. Менә әгәр менә беренче чыккан ручканы, иң беренче чыккан ручканы беләсез бит инде, әйме? Адәм баласы гел үзгәртеп тора. Ручка, анда нинди генә ручкалар гел үзгәртеп торалар, әллә нинди ручкалар. Совершенство юк. Ләкин Аллаһ Тәгалә төзегән бөтен әйбер совершенный. Кеше үзе, кояш, ай, агачлар, җир, күк, Коръән, дин шулай ук совершенный. Аллаһ Тәгалә төзегән изначально нинди, ул дөнья беткенчегә хәтле гел шундый була. Законы да шушындый, җәмәгать. Хәзер бит инде кеше әйтә, ул вакытта ул бит 14 веков назад ты были применены такие законы. Сейчас уже 21 век ты на дворе, ди. О чем вы говорите, ди, бу әйтәмен. Ник, нәрсә ди? Бу дөрес түгел дип кабул итә инде. Бу кеше җәмәгать нәрсә? Диннән чыгып китә бу кеше. Шуны онытмагыз. Шуны онытырга ярамый. Дин ул безнең теләгебез белән түгел. Аллаһ Тәгалә төзегән ул динне. Аны үзгәртергә ярамый. Әгәр бер кеше әйтсә, риза булмаса һәм ачыктан-ачык әйтсә, средневековые законы, әллә нинди дикие законы дип әйтсә, Бу кеше ислам диненнән чыгып китә. Намаз укыса, намазы кабул булмый. Ураза тотса, уразасы кабул булмый. Хаҗга барса, хаҗга бару кабул булмый. Коръән укыса да кабул булмый. Чөнки ул Коръәндәге аятны кабул итмәде. Аллаһ Тәгаләнең аятын кабул итмәде. Без моны яхшы аңларга тиешлебез. Ну, закон, ул шундый закон. Менә шуның өчен э, менә мин сезгә әйтәсем килә бер э, әйбер шәригать дип әйттек, әйме? Шәригать. Нәрсә ул шәригать? Шәригать ул чишмә, менә су бәреп тора, әйме? Чишмә. Су бәреп тора. Ул чиста буламы, юкмы? Ул чиста була. Ләкин ул агып китә-китә нишли? Тарала да, аннан соң пычрак әйберләр белән кушылып пычранырга мөмкинме, юкмы? Пычранырга мөмкин. Ул шулай була да. Ләкин әгәр дә чишмәнең үзеннән эчсәң, ул чип-чиста була. Менә бу шәригать. Бәреп тора. Аллаһ Тәгаләнең шәригате. Димәк, чиста, кешеләрне чистарту өчен, паклау өчен, Кешеләрнең тормышында безопасность, иминлек булсын өчен. Аллаһ Тәгалә төзегән законнарны үзе. Мәсәлән, кеше үтергән өчен. Бер кеше кеше үтерде. Аны монда төрмәгә утырталар, бит. Ул хәзер төрмәдә пычагын үткенләп ята. Менә миңа срогым тула ди, чыгам да ди, теге кешене дә үтерәм ди. Уйлап утыра. Ул инде берничә кешене үтергән була. Ул хәзер аны төрмәгә киредән аны төрмәгә кире кайтарган вакытта да төрмәдә инде ул үзенең өенә кайткан кебек кайта ул. Төрмәдә аны ашаталар, эчертәләр, киендерәләр, аны ятырга урын бар, газга утына түлисе юк, шулай бит? Ул төрмәгә рәхәтләнеп кайта ул. Ул әле киресенчә специально шулай эшли, төрмәгә кайтыр өчен. Ул үзен өйдә кебек хис итә. Ә Аллаһ Тәгалә нәрсә үтерүче кешенең нәрсә ди? Валакум фил кисаси хаятун я улил әлбаб. Эй акыл ияләре ди. Үтергән кешенең ди үзен үтерүдә ди сезнең өчен ди нәрсә бар ди? Тормыш бар ди. Хаятун. Хаят тормыш. Син үзеңнең тормышың өчен куркып яшәмисең. Менә керде, әтисен үтерде, әнисен үтерде. Абыйсын үтерде анда гаиләдәге. Кызын көчләде, мәсхәрәләде, аннары үтерде. Нинди закон булсын инде аларга, нинди төрмә? Һәм без җәмәгать күрәбез, э, халык та э, үзеннән үзе, менә үзенең башына төшкәч, әйме, ул аңлый, төрмә, төрмә аның өчен несправедливо. Халык аңлый, шулай бит? Ул бит тоталар, гаеп, гаепсез кешенең башын чапмыйлар бит инде, менә тотып. Юк. Ул заслуживает аны. Аллаһ Тәгалә аның высшая мера. Аллаһ Тәгалә куша. Үтергән кешенең үзен үтерегез. Ләкин Аллаһ Тәгалә нәрсә дип әйтә? Вәлә юсриф фил катл. Әле бер кешене үтерделәр, аның була туганы Вәли. Аллаһ Тәгалә менә шушы кешегә бирә право, әйме, на помилование, теге үтергән кешене гафу итәргәме, юкмы? Хокук бирә, хак. Бар шундый, ни? Случайлар шушындый. Кешене китерәләр инде мәйданга. Теге килә кылычы белән. Шул вакытта теге үтерелгән кешенең туганы кычкыра, туктагыз ди. Шунда гафу итәм ди. Ну, анда гафу итә инде болай гына түгел, анда выкуп сорый инде. Ничәдә миллион мәсәлән анда. Теге кеше инде шатлана. Ну, Аллаһ Тәгалә анарга бирә шундый хокук. Право бирә шушындый. Ләкин э, икенче әйбер белән беренчектә теге Аллаһ Тәгаләнең хөкемен алмаштырырга ярамый. Шәригать ул шушының өчен килгән. Менә шушыларны, җәмәгать, без язып куярга тиешлебез. Шәригать җәмгыятьтә, обществода, мөселманнарда, әйме, биш әйберне саклый, языгыз әле. Биш әйберне саклый. Шәригать законнары саклый биш әйберне. Беренчедән, ул саклый динне, безнең динебезне саклый. Әгәр дә без Аллаһ Тәгалә кушканча яшәсәк, ул безнең саклый динебезне. Әгәр Аллаһ Тәгалә кушканнарны үтәмичә, икенче төрле юлга кереп китсәк, үзебезнең ничек дип атала ул, һава, прихоть. Мин алай теләмим, нәфес, үзеңнең үзеңчә бу динеңне харап итә торган әйбер. Димәк, шәригать кануннары нәрсәне саклый беренче? Динне саклый. Икенчесе, кешенең җанын саклый. Җанын. Җанын саклый ди, тормышын саклый. Менә бу икенче номерлы җанны саклый дигәнне нәрсәгә кайтарырга була, җәмәгать? Шәригать законын. Кайчан кешенең җанын саклый кеше? Кайчан? Әгәр үтергән кешене Аллаһ Тәгалә кушканча җәза бирсәң. Бу кешенең тормышы саклана, имин була. Җанны саклый. Кешенең тормышын саклый. Кеше имин була, имин, безопасный, безопасности себя чувствовать. Үзенең теге җан, җан тынычлыгы белән яшәячәк. Әгәр дә дин белән яшәсә, Аллаһ Тәгалә кушканча, хөкем карарын үтәсә. Өченчесе, кешенең нәселен саклый. Менә безнең бар нәселебез, балаларыбыз, аннары балаларыбызның балалары. Нәселне ничек саклый Аллаһ Тәгалә? Менә бу нәселне саклар өчен адәм баласы нәкъ менә зинадан сакланырга тиеш. Зина, прелюбодеяние бик әшәке гөнаһ. Менә күргәнегез бармы? Шундый киноларда бит. Кызы кайта, әнисе белән сөйләшә, мин ди беременна ди. Тегесе сорый, нинди ниндидер шундый диалог башлана, теге мөселман кешенең башына сыймый торган диалог башлана. Кто отец ди, теге әйтә. Әле ник дими әле ул, ник? Ник алай эшләдең димәй бит, орышмый да әле ул, кто отец? Әле ул тагын да гаҗәбрәк итеп әйтә. Белмим, шул булырга тиеш ди. Күргәнегез, ишеткәнегез бардыр инде, әйбәт. Бу нәрсә? Бу кем? Менә җаһилият вакытында бер хатын зина кыла торган булган берничә ир белән. Һәм әйтә, әгәр дә ул бала тапса, бу бала шушыныкы дип әйтә торган. Үзе теләгән. Үзе теләгәне. Бу җаһилия дип атала, ягъни времена невежества. Менә хәзергесе вакытта шуңарга әйләнеп кайта. Ул белми, ул кемнән? Аныкымы ул, юкмы? Анда китәләр тегендә, давай, сдавай тест на теге ДНК, тегесе. Кошмар булып бетә анда. Шулай бит? Бармы ул исламда андый әйбер? Хәтта җәмәгать ни өчен Аллаһ Тәгалә аерылган хатынга, аерылган хатынга күпме көтәргә куша? Аллаһ Тәгалә көтәргә куша 4 айда 10 көн. Аның эчендә аерылганнан соң үзенең иреннән үзенең иреннән яралган бала калырга мөмкин. Аллаһ Тәгалә чикләрне куйган менә шушылай итеп. Ул җәмәгать бернинди илнең дә законында юк андый әйбер. Точность шуның хәтле, искитмәле. Ул шундый Аллаһ Тәгаләнең кануны кешеләрнең менә шушы нәселен, нәселне кайгырта. Аллаһ Тәгалә нәселне кайгырта шуның белән. Бу нәселне саклау. Дүртенчесе, акылны саклый. Акыл, кеше акылсызлыкка бирелмәсен өчен, җүләрләнмәсен өчен. Нәрсәләрне тыйган Аллаһ Тәгалә? Исерткечне, наркотикларны. Бөтен менә шушындый кешене тилертә торган әйберләрне тыйган. Нәрсә тарафыннан? Шәригать тарафыннан тыелган. Исерткеч эчү, исерткеч эчте, кешенең акылы нишли, җәмәгать? Каламы, юкмы? Растворяться итә акылы. Ну, аннары кире кайта, но акылсыз вакытта ул әллә нинди әшәкелекләр дә эшләргә мөмкин. Ә Аллаһ Тәгалә куйган чик саклый акылны. Һәм бишенчесе, җәмәгать, адәм баласының малын саклый, мал, имущество. Кеше үзенең малы өчен куркып яшәмәсен өчен Аллаһ Тәгалә каракларга җәзаны билгеләгән. Менә шушы биш әйбер. Биш әйбер. Ул әлбәттә тагын анда галимнәр өстиләр тагын, ләкин основной биш әйбер. Кешенең динен саклый. Әйтегез. Җанны саклый. Нәселне саклый, акылны саклый һәм малны саклый. Әгәр дә җәмәгать адәм баласы шәригать белән яшәсә, ләкин үзгәртергә, үзгәртергә тырышырга, теге ничек дип әйтәләр, депутатлар җыелалар да, анда теге внесение изменение конституцияме, тагын стильләр яңарталар. Коръәндә юк андый әйбер. Все, уже все тезелгән. Бер Исламдагы иң каты җәза. Иң каты җәза бар. Ул җәмәгать зина зина кылучыга 100 тапкыр сугырга кушкан Аллаһ Тәгалә. Болар кайчан 100 камчы бирелә? Әле кияүдә булмаса, теге ир өйләнмәгән булса. Законный никахта булмаган булса, бу кешегә, бу боларга иргә дә, хатынга да Аллаһ Тәгалә 100 тапкыр сугарга кушкан, 100 тапкыр. Әгәр дә хатын яки ир инде кияүдә булган булсалар, яки кияүдә булган да ул аерылган, мәсәлән, әй бит. Яки өйләнгән дә аерылган, ул мөхсан дип санала. Ягъни ул кияүдә булган, өйләнгән, ул инде аның нәрсә икәнлеген белә. Мөгамәләләр, мөнәсәбәтләр нәрсә икәнен белә. Әгәр дә шушы кешеләр зина кылсалар, ул кешеләргә Аллаһ Тәгалә, ул Коръәндә булган ул аят, ләкин ул аятны Аллаһ Тәгалә алган аннан, ләкин хөкеме калган, наказаниесе калган. Ул элек Коръәндә булган ул аят. Ул аят «Вәш-шәйху вәш-шәйхату фарҗумуһума ин заная фарҗумуһума әлбәттә» дигән. Иленгән ир белән хатынны, ирне, хатынны ташлар белән атыгыз, таш белән бәрегез. Ягъни үлгәнчегә хәтле. Нинди суровый, әйме? Ләкин аның өчен нәрсә кирәк? Аның өчен я свидетельләр кирәк. Ул гомумән ул практикада куллана торган әйбер дә түгел, әгәр дә менә шушы әйберләр булмаса. Свидетельләр булырга тиеш. Зина кылганга дүрт кеше кирәк, дүрт шаһит. Дүрт шаһит. Икенчедән, э, признание, ул кеше үзе признавать итсә, дөрес була. Үзе килеп признаваться итә, дүрт тапкыр әйт, признаваться иткәннәр. Пәйгамбәребез вакытында үзләре зина кылдым дип. Пәйгамбәребез кайтара да җибәрә, кайтара да җибәрә, тәүбә итегез, тәүбә итегез дип. Аннары соң инде все. Признаваться иттеләр. Аннары сорый. Син акыллымы? Син алай болай тилереп китмисеңме вакыт-вакыт? Шундый припадок, шундый акылсызланып китә дә зина кылган мәсәлән. Ул вакытта юк зина, э, ул кешегә бирелми җәза. Юк, мин акыллы ди. Җәза бирегез дип. Алып чыгалар да таш белән бәрәләр. Пәйгамбәребез вакытында саллаллаһу алейһи вәсәлләм шундый дүрт очрак була, дүрт. Үзләре признаваться итәләр. Үзләре. Менә мәсәлән, бер очрак бәдәви гарәбе килә. Бәдәви гарәбе, бедуин. Аның улы бер семьяга эшкә кергән. Ну, без әйтәбез инде теге работник, шабашка, шабашкага кергән. Бу ир өйдә булмаган үзе, хатыны өйдә. Хатыны белән зина кылган. Китерә, пәйгамбәребез янына китерәләр. Бу егетнең әтисе ишеткән кешеләрдән. Моны таш белән бәрергә икән малаен. Теге хатынга анда камчы бирергә. Камчы белән. Пәйгамбәребез янына килгәннәр. Мин дигән, мин менә минем малаем зина кылды ди, шушы хатын белән. Мин ди шушы хатынның иренә ди 100 сарык бирдем ди. Һәм бер кол, раб, хезмәткә инде. Чтобы выкупить сына, әй бит. Гаепле. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейһи вәсәлләм, мин Аллаһ китабы белән ди сезне хөкем итәм ди. Сарыкларыңны кире ал ди. Бу бит ярамый, харам. Колыңны да кире ал ди. Малаең син өйләнмәгән. Малаена хөкем итә. 100 камчы. Һәм бер сәхабәгә әйтә, исемен оныттым. Ул сәхабә бара да хәзер. Э, сәхабәгә әйтә, теге хатын янына бар ди, сора ди. Зина кылдымы, юкмы? Әгәр дә ди, признаваться итсә ди, таш белән бәреп үтерегез ди. Ди хатын признаваться итә. Признаваться итмәсә, әле ул хөкем карары үтәлми иде. Менә шундый хөкем. Бу бәдәви э, гарәбе белән булган нинди история шушындый. Менә шушындый э, аларга җеназа намазы укыла, аннан соң мөселман булалар. Ну, җәзаны дөньяда алган булалар. Җәзаны дөньяда вакытта алган булалар. Менә шушындый җәмәгать Аллаһ Тәгаләнең бу хаклары, бу җинаятьләр инде, җинаятьләр, аны Аллаһ Тәгалә менә шушындый э, зина таралмасын, хыянәт булмасын, э, кешеләр арасында әхлаксызлык, безнравственность, э, хөкем сөрмәсен, шушындый әйберләр булмасын дип әйтеп, Аллаһ Тәгалә шушындый чикләрне куйган җәмәгать. Һәм инде шушы хөкемне үтәр өчен тагын корсаклы булу хөкеме тагын. Корсаклы булса, корсаклы булса шушы, значит, ул доказательство кияүдә булмаган очракта инде. Ул зина кылган, все. Ул кешегә җәза бирелә, корсаклы булган очракта, свидетельләр булган очракта һәм нәрсә өченчесе? Үзе үзе таныса гаебен. Шушы очракларда бирелә җәза. Җәмәгать һәрберсенең үзенең тәртипләре бар, үзенең шартлары бар, болай гына түгел берсе дә. Җәмәгать безнең шушылай итеп дәрес инде бүгенгесе тәмам. Без бүген инде шушы чикләр турында сөйләштек. Аллаһ Тәгалә һәр барчаларыбызга да хәерле, файдалы гыйлемнәр биреп, шушы гамәл, шушы гыйлемнәребезне Аллаһ Тәгалә барыбыз өчен дә файдалы кылса иде. Иманнарыбызны куәтләсә иде. Безне туры эфирдан караучыларга да Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте булсын. Аллаһ Тәгалә киләсе очрашуларга хәтле саулык, сәламәтлек, җан тынычлыгы, иман байлыгы биреп, исәнлектә, саулыкта күрешергә насыйп итсен барыбызга да. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ.